та калдым. Мин нәрсә әйтер икән инде. Беләсезме, менә без бит инде яшибез. Гомер яшибез. Менә гомеребезне бүләк итеп, вакыты җиткәч китеп барабыз. Кемдер иртәрәк, кемдер соңрак. Менә. Менә тормыш бик матур бит ул. Мин бер шигыремдә язган идем, шигырен хәзер хәтерләмим, истәлеген генә әйтеп бирим әле. Ике кеше очрашканнар бер урманда. Берсе әйтә, кара әле, нинди каеннар. Менә бит бер бер төп агачы бер йөз утын, ди. Икенчесе әйтә, шулай, нинди матур, нинди бөдрә, нинди яшел каен, ди. Бер үк әйбер турында ике кешенең фикере ике төрле. Ике кеше бер үк дөньяны ике төрле итеп күрә. Өчәү булса, өченче фикердә булыр, дүртәү булса, дүртенче фикердә булыр. Менә шуның кадәр тирән, матур, катлаулы, күркәм дөнья. Без шушы дөньяда яшибез. Ләкин кемдер ул дөньяның матурлыгын чын итеп күрә алмый. Чөнки менә күңелендә аның инде тәрбиясе дә, үскән вакытта, яшәү рәвеше дә аңар андый нигез бирмәгән, андый нигез салмаган, андый тәрбия бирмәгән. Ә менә шагыйрь дигән кеше, ул менә бүтән кешеләрнең күзенә күренми торган, ләкин бик тә әһәмиятле булган матур якларын күрә. Шуңа күрә дә Аның күңеле тирән, аның күңеле моңлы, аның һәрбер сүзе аһәңле, тирән мәгънәле, матур була. Менә мин Мәгъмүрәне бүгенге юбилее көнендә, әле аның яшисе күп. Алла бирсә. Алла бирсә, менә шушылай матур булып, дөньяны матур итеп күреп, якты итеп күреп, шуннан үзеңә олы яшәү мәгънәсе алып яшәргә насыйп итсен.